Бәйрәмегез белән котлап, әти, әни, сезгә дәшәбез, һәрчак шулай безгә үрнәк булып, пар канатлар булып яшәгез, дип котлыйсыбыз килә Югары Чиркүл авылында игелекле гомер кичерүче сөекле кешеләребез, кадерле, яраткан әти-әниебезне, Рүзәнә һәм Дәбир Гариповларны алтын туйлары белән ихлас күңелдән тәбрик итеп. Безнең әти-әниебез икесе дә ямьле табигатьле Череккүл авылында туып үскәннәр. Бар гомерләрен туган хуҗалыкларын үстерүгә багышлаган чын мәгънәсендә зур хөрмәткә, ихтирамга лаек кешеләр. Икесе дә Куйбышев исемендәге хуҗалыкта намуслы, фидакарь хезмәтләрен салып, лаеклы ялга чыктылар. Әтиебез җәй айларында комбайнда, кыш чорларында тракторда эшләде. Әниебез фермада савымчы булды. Эшләгән вакытларында ихтирамлы, хөрмәтле хезмәткәрләр булдылар. Ә безнең өчен, балалары өчен, җир йөзендәге иң изге, иң кадерле, иң ягымлы, иң хәстәрлекле әти, әни булдылар. Бүген дә безне кайгыртып, кайткан саен якты йөзләре белән каршы алып, тәмле-тәмле ашап туйгысыз ризыклары белән сыйлап, акыллы, төпле киңәшләрен биреп, күчтәнәчләрен төяп, озатып җибәрәләр. Нинди бәхет бит ул дөньяда! Әти-әнинең нурлы йөзләрен, ихлас елмаюларын күрү, назлы, йомшак кулларын тою, җанга рәхәт сүзләрен, киңәшләрен ишетү. Бүгенге истәлекле гомер бәйрәмегез көнендә сезнең алда баш иябез. Рәхмәт сезгә, әти, әни, бу дөньяда булганыгыз өчен. Ходай сезгә имәннәрдәй ныклы тазалык, озын гомер, бәхетле картлык бирсен. Бүгенгедәй туган йортыбызның тәрәзәләрендә һәрчак ут балкып торсын. Һәрчак безне кадерле, яраткан бердәнберләребез, әти һәм әни көтеп алсын иде. Әти-әни йорты шундый җылы, әйтерсең дә, җәннәт бакчасы. Шушы йортны изге фәрештәләр бәла-казалардан сакласын. Тәрәзәләрдә һәрчак утлар янсын, кайту язсын һәрчак сагынып. Каршы алсын әти кулын сузып, әни чыксын шәлен ябынып. Әти-әни йорты шундый рәхәт, Яши анда олы мәхәббәт. Биргән өчен тигез озын гомер, Ходаема укыйм мең рәхмәт. Иң изге теләкләр белән Казан шәһәрендә яшәүче төпчек кызлары Айсылу, кияүләре Рөстәм. Хөрмәтле юбилярлар, Рүзәнә һәм Дәбир Гариповлар! Алтын туегыз котлы булсын! Якты ал таңнар, тормыш шатлыклары барыр юлларыгызны киләчәктә бизәсен. Балаларыгызның күңел җылысы, назы, йөрәк тулы бәхет нурлары, шатлык чаткылары сез барыр юлларны яктыртып торсын. Исәнлек-иминлек белән гомерегезнең тагын да зуррак бәйрәмнәрен бүгенгедәй якыннарыгыз, кадерле кешеләрегез белән бергәлектә, бердәмлектә каршы алырга язсын. Җырыбыз сезгә бәйрәм бүләге булып барып ирешсен. Кирәк түгел алтын көмеше дә, Читтә торсын барлык байлыклар. Ишек ачып өйгә кайтып кергәч, Ярый әле әти, әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, Әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, Яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, Әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, Яшәр өчен безгә сез кирәк. Шат елмайган алар йөзләреннән, Юкка чыга ару-талулар. Сый хөрмәтле өстәл яннарында Ярый әле әти әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, Әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, Яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, Әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, Яшәр өчен безгә сез кирәк. Ходай сезгә озын гомер бирсен, Урап үтсен иде кайгылар. Безнең өчен догаларда булган, Ярый әле әти әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, Әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, Яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, Әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, Яшәр өчен безгә сез кирәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, Яшәр өчен безгә сез кирәк. Әти әни безгә сез кирәк. Әни әти, безгә сез